Assalamu alaikum muhterem din kardeşlerimiz. Şamailler, элек-электән татар халкының йортында Коръәннең төрле сүрәләре язылган картиналар, ягъни шамаиллар сакланган. Аларны саклау аерым бер гырыф-гадәт булып та торган. Шамаиллар бит әле ул татар халкының рухи мирасын саклаучы шундый сәнгать әсәре дә. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең берлегенә, барлыгына ышанучы һәм биредә Аллаһ сүзләре язылганга күрә шамаилларның кыйммәте бик зур. Шамаил, Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен җиткерү усулы. Аны юкка гына түр башына элмәгәннәр. Шамаил ул дини характердагы изге язма һәм бу гарәп язуында сайланган материал белән ассызыкланырга тиеш. Ул татар йортын явыз көчләрдән саклап, иминлек теләп торучы атрибутика. Игътибар иткәнегез бардыр, бездә бер кайчанда шамаилләрне киште артына тыгып куймыйлар. Чыгарып атырга да ярамый. Татарларда гомумән гарәп язуына генетик планда сакчыл караш яши. Аны изге әйберләргә саныйлар. Монда фольга, буяу кулланыла. Алар әсәрнең изге икәнлеген күрсәтә ди белгечләр. Шамаилләрдә милләтебез һәм динебезнең гырыф-гадәтләре чагыла. Шамаил тарихы ул гарәп язуыннан башлана һәм татар милләтенең ислам динен кабул ителүеннән башлана торган зур тарихы бар. Болгар дәүләте чорыннан ук безнең шушы Идел буенда Болгар дәүләтендә яшәүче халык шушы ислам динен рәвештә кабул итеп ала. Һәм менә бу ислам белән бергә аның мөхәддәс изге китабы Коръән килеп керә. Бөтен ислам диненең бөтен тормышы, эше, бөтен аның идеаллары, бөтен аның яшәеше шушы Коръән буенча бара. Коръән һәм соңра хадислар да бар. Менә бу Коръәнне күчереп язырга кешеләр кирәк, Коръәнне таратырга кирәк күбрәк. Һәм менә башта гарәп миссионерлары үзләре монда укытсалар, үзләре язсалар, соңыннан татарлар шушыңа өйрәнеп, үзләре Коръәнне үзләре өчен, шушы халык өчен күчереп яза башлыйлар. 19 һәм 20 гасыр чигендә татар басма шамаилләре Казанда чыгарыла. Аннары Идел буе Урал һәм Көнбатыш Сибир мөселманнары китаплар белән беррәттән вакытлы басмалар сыйфатында җибәрелә. Шулай итеп басма шамаилләр сәнгате татарларны мөселман дөньясы белән берләштерүдә мөһим роль уйный. Аллаһ Тәгаләгә ышануның төп нигезләре шәһадәт кәлимәсе басыла, Мөхәммәд пәйгамбәрнең сахабаларының исемнәре, беренче атаклы зур дүрт фәрештәнең исеме Җәбраил, Микаил, Исрафил, Газраил исемнәре һәм ислам диненә хас булган, аны сыйфатлый торган төп билгеләр языла бу шамаилләрдә. Шамаиллар типографияда басыла башлау белән аларның эчтәлеге үзгәрә. Яңа литографик шамаиллар татарларга чит ил дәүләтләре турында белем бирә. Аларның мәчетләрен күрсәтә. Яңа технологиялар белән таныштырырга ярдәм итә. Безнең авылда шушыны эшләүче профессионал дәрәҗәдә диярлек үзе бухгалтер булып эшләсә дә Хәсән Ша абый бар иде. Һәм аның менә эшләгән шушы пиялага эшләгән шамаилләре безнең шушы 30-40 километр радиуста тарала иде. Үзенең хәле булган кеше, акчасы булган кеше, аңа заказ белән килә иде, һәм аны инде игенә алып куя иде. Менә бу пиялага эшләгән шамаилләр, алар теге кара фонда яктырып тора торган көмеш сыман хәрефләр белән ясала. Бу көмеш сыман нәрсә белән бирелә? Уха, ялтырауклы уха, фольга белән. Фольганы бөгәрлисең, аннары шул хәрефләр урынына җәеп куялар. Фон буяла бер төрле караңгы төсләр белән, яки кара, куе зәңгәр, куе кызыл, анда нинди буяу бар, шуның белән хәреф урынына менә шушы фольганы куялар. Һәм ул җәмәлдә нурланып тора. 19 һәм 20 гасыр чигендә шамаилларның татар мөхәре, ислам идеялары тәрбияләүдә һәм пропагандалауда да мөһим роль уйлый башлый. Менә бу инде типик шамаилларның берсе. Безнең гадәттә шамаилләрдә Коръән Кәримдәге иң популяр аятларның берсе Аятул Курси сүрәтнәмә. Чөнки монда Аллаһ Тәгаләнең хас булган иң зур сыйфатлар һәм аның
saklao funksiyasi yazılgan. Şamşıma göre de mene tatarlar her bir iyide buldarga tırışkanlar. Hem şımlap da Allah-u Teala'nın bunda her vakitte de bütün hukuklarını hem jirlerini tutup duruğu, hem anı hiç de yok olmağı, her vakit ufakta buluğu turunda sözler var. Hem anın büyüklüğü turunda, hem anın kişinin ütkenini bilip duruğu, hem kileşeğinde bilip duruğu hakkında yazılan şuna göre, mene bir küp şamayillerde Ayatul Kürsi suretlerine hemen sonundan indi bu tekbağırlık şamayiller bitkeşte uzuşçanlar rassamlar şu Ayatul Kürsi'ni suretler. Şamayil tekstlari Tatar halkının ruhi mirasının ayrılgısız bir ilişi bulup dura. Bu miras Tatar edebiyat tradisiyaları, dini rivayetler hem halk ışanıları bilen beylengen. Mene bu saklav şamayili Kur'an'da Kahf suresinde legendaga negizlengen. Hemen de legendada Firavun'dan kaçıp tavuk teşekküründe 300 yıl boyu Allah-u Teala tarafından yıklatılgan yigitler turunda söylenirler. Hem onların isimleri yazılgan. Hem şu isimlerden işlekler çıkan R harflerinden hem S harflerinden bu karabını alga iltetirgen bir hareket ettirişi köşkü bekendi. Hem onların isimlerine bir kızık. Yemliha, Mekselmine, Mesline, Mernuş, Devirnuş, Zanuş, hem Kefeştatı Yuş, bilen isimler, hem onlarga yerkilgen itninde isimler Kıtmir. Tatar şamayillerinde dua, süre, hadisler yazılırga mümkün. Bundan tış türlü rivayetler, münejetler, eğitimler yazılganları da baytak. İng birinci şamayiller Allah-u Teala'nın, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sıfatlarını şağıldırgan. Eğinde sığından Kur'an ayetlerin, hadislerini, hatta şairlerinin de məğnəli sözlerini kirtip yası başlagaç, onun kingrek məğnədə faydalanırga kirişkenler. Arap dilinde ona levha dip yürtkenler. Levha sözü gadigine tercüme etkende tokta diyen anlata. Hadislerge bağışlanan şamayiller var. Muhammed Peygamber'in hadisleri Müslümanın konkursundaki her bir momentka, her bir meseleye qaraytırgan hadisler. Mesela bunda indi bilim alı oku turunda, onun faydası turunda hadis. Mene hadisinin yangıraşı bulay. Men, ne harfinin noktası? Kana, fi, tala, bil, علم كانت كانت الجنة في طلبه cennet isteyen bağıyla isteyen kişinin cennet ister diyen kim de olsa okuy tırışayken ol indi cennetke kirege layık bula. Görəsində nindi motor kompozisiya, vertikal niler, liniyalar, sızıqlar ritmik rəvişdə var şuşunday. Həmmine kəkiri sızıqlar özünə görə bir ritmi təşkil etələr görəsizmi? Şamayillerni türlü usullar bilen yasaganlar. Kagazga yasalgan şamayiller, klasik şamayiller gadetde buyalanın ortunda maylı buyaular ham yaltıravuk falga kullanıp işlengen. Tipografik şamayillerden ayırmalı bularak piyalanın ortayağına havasker masterlar, havasker hudojniklar, hattatlar tarafından yasalgan. Halkta ihtiyaç var bulgan her vakitte de Kur'an sözüne, Kur'an'daki en zor popüler ayetlerinin birisi Allah-u Teala'nın barlıq sıfatlarının kusayta turan hem saklav funksiyası bulan şamayil Ayatul Kürsi. Mene bunda kubisi şu türlü formada türlüce yasalgan şamayiller. Bunlarda da koybirlerinde elekkegi tipografik şamayillerinde tesiri var. 20. yüz başında işlengen tipografik şamayillerde kubisince Mekke, Medine, Konstantinopol şehirleri suretlengen. Kaligraf Necip Nakkaş Tatar kaligrafiyasına tuğra janrını kirtip jibergen kişi. Onun ijadının tip üzünçeligi şamayillerde Tatar tilin kullanı. Ul ijad etken şamayiller, tuğralar, Arap grafikası negizinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisleri, Orta Asır şairlerinin hikmetli sözleri yazılgan Kur'an ayetleri, meşitlerindegine tügül, dünyanın baytak muzeylarında da koyulgan. Mene bunda uzakta, Qorafonda
Rıza Fahretdinov'ның toğrası, bu Tatarның büyük mağrifetçisi, ismi de şulay etile, Şamail'nin büyük Tatar mağrifetçisi Rıza Fahreddin. Mana Rıza bini Fahreddin. Mana klasik stilde vertikaller, aval, türlü tışkı tigrelikten saklauşı hem Allah-u Teala'nın ve saklauına şanuşu köşümüne şu aval içinde duranı içine. Hem anda üstte onun tüp şu din yolundaki işleri, millet yolundaki işleri çıkaran kitaplarının tüp temaları din, ilim, mağrifet, dil, edep, ahlak. Танылган каллиграф Владимир Попов та Нәҗип Нәккашның укучысы. Ул Татарстан Республикасын заманча ислам рәсем сәнгате жанрында эшләүче беренче рус рәссамы. Татар милли сәнгате өчен бу яңалык дисәк тә була. Бөтенләй яңа бүлек. 97 яшендә булса да, яңалыклар белән, яңа рәссамнарның эшләре белән гел танышып бара. Я по экватору, почти во всех государствах свою персональную выставку показывал. Мин дөньяның төрле почмакларында булып Шамаилләр күргәзмәсен тәкъдим иттем. Алар зур уңыш белән узды. Әлеге сәнгатьтә Татарстан дөнья күләменә чыга башлады. Чөнки монда бик күп сәләтле осталар бар. Безнең төп максатыбыз да шунда. Шамаил татар халкының рухи мирасының аерылгысыз бер өлеше булып санала. Буыннардан буыннарга күчкән күңел дигасы. Шамаилләргә бәйле традицияләрне саклау һәм ныгыту, үстерү максатыннан төрледән-төрле күргәзмәләр дә оештырыла. Her vakit halk karab dursun için bir ayrım galeriye gerek. Garip grafik galeriyası. Şamailler, levhalar hem şu dekoratif eyberler galeriyası gerek. Bile bu Kültür Ministerliği için hem bizim dini nazaret için bugün günde benimce alda turgan bir perspektif plan bulurga tiyеш. Шамаил татар йортын явыз кешеләрдән саклап, иминлек теләп торучы атрибутика. Изге Коръән аятлары, сүрәләр язылган Шамаилләр элек-электән татар иләрен бизәп, нур биреп торган. Ул Аллаһның барлыгын һәм берлеген искә төшереп торучы рухи терәк. Каллиграфия осталарының әлеге сәнгать әсәрләре таң калдыра. Кемдер әлеге хәрефләрне кояш, кемдер ай, кемдер чәчәк формасында сурәтли. Шамаилләрне ясаучылар байтак. Менә шундыйларның берсе агачтан мотор итеп шамаилләр ясыйлар икән. Шамаил татар халкына гына хас менталитетны, милләтнең рухи байлыгын, дөньяви карашын чагылдыра. Хәзерге көндә шамаилләр язу традициясе дәвам итә. Аны ясаучы осталар да күбәя. Бер туган Ләйсән белән Илшат бүгенге көндә агачтан шамаилләр ясау белән үз эшләрен булдырганнар. Аларның эшләрен халык та үз иткән. Бу идея инде минем күптән бар иде. 15 елда ук эшкә урнашканда мин беренче шамаил сәгатемне ясаган идем. Ул вакытта әле мин үзем генә ясый идем, авылга әни алып кайта идем. Һәм әни инде аларны сатырга булыша иде. Аннары әле берничә ел мин офиста эшләдем, графический дизайнер булып, гел хыялланайм үземнең эшемне башлап җибәрергә. Мин эшләгәндә энем как раз студент иде, укый иде. Әни безгә гел әйтә, әтибез белән ибез инде. Менә энең укып бетергәч, бергә берәр эш башлап җибәрсәгез, әйбәт булыр иде. Безгә әйткән бер шулай. Мин ул вакытта инде аны ничектер внимание бирмәдем инде. Ул вакытта инде. Аннары ничектер инде бу шамайлы әни сота бит инде. Яңа ниндидер дизайнер уйлап таба башладым инде. Шуннан энем дә укып бетерде. Ул да как раз шул агачлар белән шөгыльләнә иде. Шуны уйладык та инде без бергә шул направлениене зурайтып, аңа нитергә булдык инде. Төпле итеп ясый башларга уйладык инде. Беренче шамаилләрне үзләре өчен ясап карыйлар. Аннары туганнарына бүләк итә башлыйлар. Кешеләрдә кызыксыну күргәч, бу эшне зурайтырга уйлыйлар. Шамаилләрне заманча интерьерга туры китерәләр. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дигән менә мондый шамаил язуы, ул безнең стандартны бөтен сәгатьләргә в основном бара. А булай инде картиналар алганда менә ишек төпләренә безнең Аятул Курси күрәк алалар. Тагын Аль-Фатиханы да күп алар. Тагын менә Аль-Фалак күңелләре сүрәләрен, Ихлас сүрәләрен дә алалар инде. Ну, сүрәләр күп безнең. Аларын күбрәк картинага төшерәбез инде без.
сәгатьтә безнең күбрәк менә шул аят була инде Ләйлә Хилаллах Мөхәммәд Расулуллах. Энекәше Илшат исә апасының шамаилләре өчен кирәк булган бар элементларын да әзерләп бирә. Башта махсус лазер станогында фанер кисәкләрен тиешле формага китерәләр. Монда инде безнең лазер нарезка үтә, оператор чертежны әзерләй һәм программасын җибәрә лазерный станокка. Лазерный станокта инде ул бүтән элементларны кисеп чыга. Менә монда инде безнең производство үтә. Хәзерге вакытта Ришат сәгатьләрне шумарта һәм аларны покраскага әзерләй. Бу элементлар безнең лазеркада киселә, чөнки монда бик тонкий элементлары бар һәм лазерный станокка аны шулай кисә ала. Моны кисәр өчен, ясар өчен күпме вакыт кирәк инде? Моны ясар өчен лазерка примерно 1 сәгать кисә, менә бер элементын гына. Аннан соң инде процессларында аны шумартырга 1-15 минут шумартасың инде һәм буяуы. Буяуы инде 2-3 слой буяла. Һәр дугасы, һәр сүзләре аның дөрес, чөнки без һәр дуганы җибәргәч производствога без башта хәзрәтләргә күрсәтәбез. Ничек ясалган, дөрес ясалган икән, бала ярый икән дип алар бөтенесенә карап чыктылар безнең. Ләйсәм белән Илшатның теләкләре шәһәребез халкы өчен генә түгел, ә чит илдә яшәүчеләр өчен дә шамаилләр ясау икән. Ришатны әлеге агачны менә шушындый дәрәҗәгә җиткергәнче бик күп көч түгергә кирәк, име? Сез менә нәрсәләр эшлисез, аны ничегрәк шушындый матур шамаилләргә җиткерәсез? Ну шул эшле бик күп вакытны ала бу. Беренче чиратта без бу тактаны кисәбез, кирәк размерга. Размерны кискәч, бу торцовочный пилада киңлеккә ясыйбыз, кисәбез. Шуннан соң без шлифовайтабыз аны. Сәгатьләрне сыман шумаргач без аны буйыбыз. Буягач 2 кат, буягач кибә. Кипкән соң без аны белгән кешеләргә менәмдә типография ясатабыз. Менәмдә Аятул Курси. Ул бездән аны кайткач, без аны лаклыйбыз. Борынгы бабаларыбызның күңел дөньясын, рухи байлыгын чагылдырган шамаилләрне өйрәнү бик кызык. Татарларда киң таралган шамаил сәнгатенең һәм гарәп каллиграфиясының традицияларын торгызу һәм аның матур үрнәкләрен пропагандалау бүгенге көндә дә бик әһәмиятле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Кадрлы җәмәгать, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең каршыбызда шундый сорау килеп чыга, йортыбызда бер бизәкләребез бар. Бер яктан ул сүрәтләр, ул безнең тормышыбызга бер гадәт рәвешендә кирде. Икенче ул бизәк йортыбызга кайсы Аллаһны искә төшерә, динебезгә бер ишарә, ул шамаил. Сүрәт мәсьәләсендә килгән вакытта, әлбәттә ул безгә ничек тә булса бер җылы хисләр белән бәйле булып тора. Ул безнең якыннарыбыз, туганнарыбыз. Һәм дә аларга караган вакытта безнең җылы хисләр шушы җылы мизгелләргә кайту шикелле булып тора. Һәм дә кайчан дин әйтә кардәшләребезгә, шушы сүрәтләр булмаса, безнең йортыбызда бер бизәк рәвешендә яки бер истәлек рәвешендә безнең күңелебезгә без аны авыр кабул итәбез. Югыйсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә җиткезелә, әгәр дә йортта исән җандан булган сүрәт булса, ул йортка Аллаһның фәрештәләре кирмәй. Фәрештәләр кирмәгәч, ягъни йортта дуга әзрәк була. Фәрештәләр йортта булу, алар сезне яман көчләрдән, күз түйүләрдән, сихерләр ва зәхмәтләрдән иншалла Аллаһның рәхмәте белән саклыйлар. Сезнең йортыгызны дуга белән тутыралар. Бар шул ук яктан рәсемнәр хайваннардан. Мин әйтә алмыйм, әгәр дә ничек тә булса гаурәт, шәрә яктан булган сүрәтләр мәсьәләсендә хайваннардан, әлбәттә ансы да безнең динебездә инде хупланмый. Без барча ул сүрәтләрне сакларга мөмкин без китапларда, альбомнарда искә төшерәсебез килсә, аларны ачып карый алабыз иншаллаһу тааля. Дин шакыра шул сүрәтләргә кайсылары Куръан белән бәйле.
Biz аларны атыйбыз Шамаил дип. Гадәти хәлдә анда Фатиха сүрәсе, ягъни Куръани Кәримнең беренче сүрәсе булып тора. Әлхамдулиллаһи раббил аламин дигән сүздән башланып китә. Аллаһны мактаудан, анның рәхимлегенә ишарә булып тора. Үзенә карата ул бер дуга, чөнки Фатиха сүрәсендән соң без әмин дип әйтеп куябыз. Аның бар эчендә бер дуга, безне тур юл белән алып бар, я Раббым дигән сүз. Шул ук вакытта без күргән мөмкин Шамаилләрдә Аятул Курсине, авылларыбызда, ишек өстендә без гадәти хәлдә күрәбез Шамаилне, Аятул Курсине. Ни сәбәптән? Чөнки йорт эчендә Бакара сүрәсе укылса, Бакара сүрәсенең һәм дә гомумән Куръанның иң бөек аятларыннан булып тора, ул Аятул Курси. Аятул Курсине кеше укыса, йортта зәхмәт, кара көч, күңелсезлек дигән әйбер китәшәк. Аллаһның рәхмәте якынайыр иншаллаһу тәгалә. Шул ук вакытта Аятул Курсине без укыйбыз юлга, сәфәргә чыккан вакытта. Шул сәбәптән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә фәрештәләрне куя. Кайсы безнең юлыбызда безне саклаячаклар. Аятул Курсине укыганнар балаларыбыз йоклый алмаган вакытта. Һәм дә шулай ук сахабалар аят кәримнәрне бер язып балаларга тапканнар. Ни сәбәптән? Аларга Аллаһ Тәгаләнең бер бәрәкәте булсын дип. Махсус Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатыны Гайша шушы гамәлгә ул хуплаган һәм дә шушы мәсьәләне ул раслаган. Фәләк, Нас, Кул һуалла сүрәләрен без Шамаил итеп куябыз. Ни сәбәптән? Чөнки эш кергән вакытта, кара кешеләрне куган вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның үрнәге буенча без Кул һуалла, Фәләк, Насны укыйбыз. Гомумән йоклар алдыннан аны учларыбызга укып өстебезгә сөртсәк, Аллаһ Тәгаләдән бер шифа, бәрәкәт, исәнлек ва саулыкка бер сәбәп булып тора. Әлбәттә, дин тәкъдим итә. Ул кире генә какмый. Ул тәкъдим итә Аллаһ Тәгаләнең аятларын, Аллаһ Тәгаләнең сүрәләрен үзебезнең диварларыбызга язарга һәм дә шуның белән матурларга. Әлбәттә, Шамаил безнең йортыбызда булса, ул шул ук вакытта үзебезнең холкыбызны тотырга да бер сәбәп булып тора. Аның каршында инде сүгенәсе килмәс. Аның каршында Аллаһны күбрәк искә төшерәбез иншаллаһ. Кадрлы җәмәгать мөэмин мөселманнар, дин изгелеккә чакыра. Ул безнең тормышыбызда булган, гадәти тормышыбызда булган эшләребезне генә кисми, инкар итми. Ул безне тормышыбызны бер тәртипкә сала. Кайсы тәртипкә? Аллаһ Тәгалә һәм дә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям тәкъдим иткән. Тәкъдим иткән кайсы безгә туп-туры китерә дәлил һәм дә безгә бирә ышаныч. Бу дөньяда ничек соң күңелебездә, йортыбызда тынычлыкны сакларга. Шуңа бер юл булып тора Шамаил. Әлбәттә, Шамаилне бәдрәфкә асып булмый, мунчага асып булмый. Яки үзебезнең ванна шикелле җирләребезгә асып булмый. Ул җирләрдә без гавратларыбызны ачабыз. Ул макрух, яхшы түгел. Хәтта ул дине өстендән бер инде көлү шикелләргә дә булырга мөмкин. Чөнки ул җирләрдә кеше үзенең нәҗасәтләрен, пычракларын юып төшерә. Ләкин дә ул җирләргә без икенче Шамаил белән керәбез. Күңелебездә булган иман белән һәм дә бисмилла безне әйтеп, бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүзне әйтеп керәбез. Һәм дә шуның белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте белән барча зәхмәтләрдән, җин ва шайтаннардан сакланабыз иншаллаһу тәгалә. Шамаилне элеп куйдылар безнең әби-бабайларыбыз. Әгәр дә бала-чага борчылса, аның баш өстенә иншаллаһу тәгалә. Кыскача әйткәндә, Шамаилнең фазиләте шул. Сезгә иншаллаһу тәгалә үзегезгә сайларга һәм дә сайлаган ихтиярыгызның файдасын, бәрәкәтен күрергә, ләкин дә яки инде бер җаваплыгын, аның авырлыгын да сизергә мөмкинбез. Шамаилдан фақат тынычлык, иминлек һәм дә бәрәкәт Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән иншаллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.